Özümüzdeki gayipni izlemey gelişitten Көзге көз қарашы бізге аңлашыр вақыт жеткен Ашы дөреслекне білу яқшырақтыр ялғаннан Ми файдасын бір кескенні қабат-қабат ялғаудан Өзіміз сайлаған язмыш енді сан өлкелерге Bir-birimizden gayet izler Bağlamayıp ötkenlerge Özümüz saylağa yazmış Son indi ülkelerge Bir-birimizden gayet izler Bağlamayıp ötkenlerge Hayırlı kişi senler misiniz kuzum? Sabır etip төзүнүңдө була экен бир шиге Күтмөгөнө телесек те өткөндөр кайтмас керек Белки шулай эле бизге жакшырактыр ким билет Яраларны тиренейтип ашу йөртмик көңүлдө Özümüz saylağa yazmış indi сан өлкелерге Bir-birimizden gayet izler Bağlamayıp ötkenlerge Özümüz saylağa yazmış сан indi өлкелерге Bir-birimizden gayet izler Bağlamayıp ötkenlerge Bir-birimizden gayet izlep Qo'lmayıp o'tganlarga Зор рахмет. Хайырлы кеш исәннәрмесез, хөрмәтле, яраткан, кадерле, бик хөрмәт иткән Казан тамашачыларым. Шундый мине зурлап, шундый мине жылы алкышлар белән каршы алганыгыз өчен Аллаһ Тәгаләдән дә сезгә бик зур рәхмәтләремне белдерәм. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте яусын. Зур рәхмәт дуслар. Бер ел элек инде Казанда концертларымны куйган идем. Бер ел бит инде ул 12 ай 365 көн дигән сүз. Һәр көн саен, сәгать саен безнең тормыш үзгәрешләр кичерә. Кемдер эшен алмаштыра, кемдер иленә, кияүгә чыга, бала таба, кемдер чит-илгә ял итәргә бара, күчә, бизнес ача, кемдер якын кешесен югалта, ә кемдер аерыла. Ләкин шуңа да карамастан безнең тормыш алга бара, дәвам итә. Без исән һәм без яшибез. Беләсезме, миңа кайчандыр берничә ел элек нәкъ шушы сүзләр җитеп бетмәде. Нәкъ шушы юнәлешне күрсәтүчене эзләдем. Һәм мин ул кешне, кадерле тамашачылар, сездә таптым. Бүгенге кичәдә инде әлбәттә мин үземнең йөрәк аша чыккан җырларым белән, моңнарым белән сезнең күңелләрегезне сөендерергә килдем әлбәттә. Ә инде минем концертым сезнең өчен наз исти торган, ярату исти торган, күңелләрегезгә моң исти торган, үз-үзегезгә ышаныч уята торган концертым булып чыкса, миннән дә бәхетле кеше булмаячак. Менә шулай дуслар, без башлыйбыз. Дөньядагы иң көчле хис ул мәхәббәт. Мәхәббәткә киртәләр юк, ул көтмәгәндә килә дә куя шунда. Нинди генә кеше горур булмасын, шушы кешене дә шәл-пәрәмә китерә дә куя шушы җыр. Шушы мәхәббәт җырдагы шәбик әйтмәкче идем. Күзләреңнән күрәм яратасың, яратасың мине өзелеп, карашыңнан нурлар сибеләләр, инҗе мәрҗән кебек төзелеп, шәл-пәрәмә килә, горурлы
Сөйләрнең дә хәтта кирәге юк. Шын сөйләр була ул ихлас. Яратулар шундый яратулар. Бары безгә бары хас. Шәлпәрәмә килә горурлыгым, бәлур ташлар булып тугалам. Елмаюын балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Шәлпәрәмә килә горурлыгым, бәлур ташлар булып тугалам. Елмаюын балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Шәлпәрәмә килә горурлыгым, бәллүр ташлары булып туалам. Елмаюын балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Шәлпәрәмә килә горурлыгым, бәллүр ташлары булып туалам. Елмаюын балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Елмаюын балкып торган кояш нурларыннан эреп югалам. Сезнең килеш йөзләрегездән эреп югалам. Кадерле тамашачыларым, зур рәхмәт. Бу көннән моннан 16 ел элек мин 16 яшьлек бала шушы зур татар эстрадасына килеп кердем. Санап чыгардыгызмы ничә яшь миңа? Әйдәгез бергәләп саныйбыз. Хәзер можно чуть-чуть кына мактанып алам, яме, пожалуйста. 2009 елдан бирле бүгенге көнгә кадәр мин 16 ел дәвамында иҗат итәм. Автор, башкаручы булам. 100дән артык җырларым язылды. Үзем өчен, әлбәттә инде башка артистлар өчен яздым. Һәм рәхмәт. Зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә концертымда да 99% үземнең җырларымны җырлыйм. Күбрәк көйләр иҗат итәм инде мин. Мин композитор. Күбрәк баштарак көйләрен дә, сүзләрен дә язган идем. Хәзер сүзләр бик килми. Көйләр инде миндә туа. Ничаклы гына Алтын Барс премиясы алынмады. Ул уннан штук артык бөтен сервант тулы. Болгар радиосы премиясы, Майдан телеканалы, Туган тел, Матур ТВ, Татар радиосы премиялары, ТМТV, дөнья, Аллага шөкер. 16 яшемнән бирле эшләдем, җырлар яздым, җырладым. Гастрольләрдән кайтып кермәдем, Әмма дә ләкин нишен мин моны сөйлим, башыма ишелеп популярлык төшмәде. 16 ел дәвамында эшләп. Бит миңа шундый теге популярлык төшсен өчен бары тик бер генә эшлисе булган, оказывается. Нәрсә дип уйлыйсыз? Правильно, сразу бөтенсе әйтте. Аерылырга. Килде дә төште сразу. Сразу ярата башладылар бөтен яктан. Менә концертларыма да йөри башладыгыз. Аллага шөкер. Инде 3 ел үтте, 3 ел концертыма халык килә, Аллага шөкер. Видите, плюсларын надо санарга, самое главное. Мин теге минусларына карамыйм. Шулай иттереп, обидно, досадно, но ладно, но факт. Ул тема әлбәттә ябык, нокта куелды. Әйтәм бит, 3 ел үтте инде, үткән, биткән. Бәхетле тормышның иң беренче кагыйдәсе ул үткәннәргә карап яшәмәү. Бүгенге концертта сезнең каршыгызда яңа, акыллы, бәхетле Эльмира Нәгыймова. Рәхмәт, дуслар. Инде үткәннәрдә язылган хитларымны берничек тә җырламыйча булдырамын. Мәсәлән, киләсе җырымны 16 ел элек
яздым. Ул җыр инде сез ул җырны сез ишетеп беләсез, дуэт буларак яңгырый иде ул. Аны инде бик тамашачы сорап алды. Зинһар өчен җырла инде шушы җырны, җырла инде дип без аны әлбәттә концертный программага кертергә булдык. Һәм инде әлбәттә сезгә бик теләп, бик рәхәтләнеп сезнең белән бердәмлектә шушы җырны җырлыйсым килә. Син кирәк миңа. Син кирәк миңа иртәләрем, туймый калган татлы йокыдай. Син кирәк миңа караңгыда, балкып янган шәмнең утыдай. Син кирәк миңа бердән-берен, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә бәхете итеп санарга. Син кирәк миңа кайнар чәйдәй, туңып кайтып кергән көнемдә. Син кирәк миңа гүзәл төштәй, чынга ашкан минем өнемдә. Син кирәк миңа бердән-берен, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә бәхете итеп санарга. Син кирәк миңа бердән-берен, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә бәхете итеп санарга. Син кирәк миңа шеләләрдәй, килеп яуган рәхәт болыттай. Син кирәк миңа җаныкаем, бар дөньядан туйган минутта. Син кирәк миңа бердән-берен, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә бәхете итеп санарга. Син кирәк миңа бердән-берен, кайнар хисләр белән янарга. Үземне гел якты җир йөзендә бәхете итеп санарга. Бәхете итеп санарга. Бәхете итеп санарга. Зур рәхмәт. Инде менә шундый үземнең язган җырларымны, 16 яшемдә язган җырларны бүген бик күп иттереп сезнең белән бердәмлектә җырлармын. Киләсе җырга килгәндә, киләсе җырны мин язмадым. Бик талантлы композитор язып бирде, Гөлнар Исхакова дигән. Әйдәгез әле, ялынмагыз сөймим дигәннәргә дигән композицияне бергәләп кушылып җырлыйбыз. Минем, конечно, бер кайчан да ялынганым булмады. Ялынырга да язмасын. Бер кайчан да ялынмагыз, яме? Үзегезне яратып яшәгез. Но җыр матур, бик мәгънәле. Туктатмагыз китәм дигәннәрне, китә икән китә бирсеннәр. Якты булмаса да күңелләрдә
сатып алып болмайсың үні лайық түгел алар аңламағаш шын жүректен янып күйініп бірге ялынмағыз сен дегендерге сатып алып болмайсың үні лайық түгел алар аңламағаш шын жүректен рахмет, мен сенің үшін специально жырладым, потому что сен гүл шошы жырға шығасың. Мен ошондай преданный фанаткам деп айтайын деймін, подписчицам. Ол гүл мен шошы жырға шыға да жылый. Аллай, сен місіз қойды. Рахмет, бек зор. Жырлайсың ма? Әйдәгіз. Бір гіне секунд, мұнда бет шонды джентльмен шықты. Мен никак не могу. Ой, спасибо. И сен місіз. Исімігіз нешік бұла? Адель. Адель, сен мені білесің ме? Кім екенімні? Нагимовна, самый главный, рахмет, Адель. Адель, сен жырламайсың, да? Жырламайсың менің білен, да? Ну ладно, потом, да? Ярар. Календар керек болмаса бірәсіне бересің, есе что? Рахмет. Жырлайым дейсің? Адашмасқа бұранларда? Алла, айда, енді тағда бір шыққаш. Одашымасқа бұранларда, янымда болсын тірек, сүйудің өзін кешерге, бары тек сен сені керек. Одашымасқа бұранларда, янымда болсын тірек, сүйудің өзін кешерге, бары тек сені керек. Рахмет сен арқысы. Молодец, міне деген жырлайсың. Умница. Молодец. Рахмет, достар. Міне біз бетінде қызларға емі бәқітлі болыр үшін, yoratылыр үшін бізге қар вақыттан нәрседір жетіп өтмей кебік. Міне айтыңыз әні, может, қозанда білелердір. Нәрсе ол жетмей бізге қотын қызларға бәқітлі болыр үшін? Ишетмейм. Ақша? Бүтінесі ақша білем. Тағын, как факт. Сәлеметлік, правильно, тағын. Мужик. Ансы понятный, инде иратсыз болмай, конечно. Кімніңдір нервасын ашарға тез бет біз. Біз бетейін оғаның білен бәқітлі тоже, правильно же? Тағын, достар. Яратқан үш, правильно. Қатын қыз бәқетті, міне шоңа сұрын бетейін, қатын қыз бәқетті нәрсе ол? Балалар, әлбәтті. Әйінді қатын қызға, әйдәгіз согласитесь, қатын қызға гүл иқтибар хам наз жетмей. Понятно, бүтініс остальное тоже, но иқтибар хам наз жетмей бізге. Ират иқтибар, ират назы. Олар бетейінді міне, біз бетейінді қызлар вообще сөйлешірге yoratабыз. Түрлі темаларға сәғатлер бойы рәхәтләніп, біздің білен просто сөйлешірге керек. Сөйлеші білерге керек. Біз құлақ білен yoratабыз. Иратлар да сөйлешірге yorata. Ага, әне. Но қатынлары білен түгіл, к сожалению. Міне шыны исправлять етсек еді. Әйінді мен қолсалар, иратлар алар аз сөзлі боларға теш. Олар міне, шулай қатын қызның қолынан тұтып алып, назлап отырсалар да бет ол бізге ненде иқтибар, шулай бетеймі? Шында назлап отырған орада қолны бармақ ораларына карточкасында қойса, құлаққа назлы иттіріп пин кодының дәшсеймі? Бізден де бәқітлі кіші болмай. Лайфхак, егітлер. Әйдәйіз, кім білен келген, құллардан тұтабыз, давайте. Құлларығыздан тұтабыз. Назлап отырыз, хотя бы концертта, прошу. Вот, молодцы. Хәм әйдәгіз, қолған нәрсешлерге екен білесіз, егітлер, лайфхағын әйттім, әйме? Хәм әйдәгіз әлі, бек зор иқтибар болсын әлі, келесі жырны сүйген ярларыңызға башлағыз. Ерегіңнің ялқыннары. Нешер шайттым бұғай.
Şeşlerimni taң жиілдей назларымын Янларымда сені болғанда ялқынып болып янарымын Жүрегіңнің ялқынларын мені генә тек сеземін Көрмей тұрған вақытлардан неше кетіп түзәрімін Жүрегіңнің ялқынларын мені генә тек сеземін Көрмей тұрған вақытлардан неше кетіп түзәрімін Şeşeklerde gel atmaylar Kıyaşı karışık yaptırmay Yanlarımda seni bulganda Hiç bir nerese bırakmay Yüreğinin yalqınların Meni gene tek sezemin Көрмей тұрған вақытлардан Неше кетіп түзәрімін Yüreğinin yalqınların Meni gene tek sezemin Көрмей тұрған вақытлардан Неше кетіп түзәрімін Сізні көрмей тұрған вақытларда нешлер біз мекен, ә? Тоғын аллары сатастыр қоямыз. Мекен бейсәлік болсын, шылай бе? Көрешіргенің ауасы болсын гүл. Неше кетіп түзәрімін Жүрегіңнің ялқынларын Мені генә тек сеземін Неше кетіп түзәрімін Жүрегіңнің ялқынларын Мені генә тек сеземін Көрмей тұрған вақытлардан Неше кетіп түзәрімін Көрмей тұрған вақытлардан Неше кетіп түзәрімін Эх, неше кетіп түзәрімін Жырның авторы Анасовый Рахмет Анасов Шындай матур жыр үшін Шешеклеріңіз үшін Рахмет ясын Бек зор рахмет Аллай сәнмісіз Мен бұяқ білен бұрыларға да қорқам Поэтому бұяқтан басығыз әл Потому что онда стилист бек тырышқан Гүлназ Салахова Жатығызда зор ұшылар, жырларыңыз үйреклерге өтіріп кірем. Рахмет Гүлназ Сізнікі де шулай оқ Рахмет бек зор Шешеклеріңіз үшін Достар, мен бүгін өзім алып барам, өзім алып қайтам естіштім. Так что, келесі менің күлмегімді алмаштыраға вақыт келіп жетті. Можно мен пойду? Қазір мен сахнаға шақырасым келе өзімнің командада болған еш талантлы жыршыны, ол менің водителімді, грузчигімді, баяншымды, жыршымды, хатта ол бек матур жырлардай жатыйды. Өзінің жырын анары соңырақ жырлар біз әйтіп кетірмін әліге сәхнәдә Ильсаф Гилмутдинов! Yoqsынамын deyip дәшәсіңді келіп көтәсіңді әйтер екен деп Әлі дә күңілі дә білесің өзіңді сүйім әлі дә сен бит Жолыбыз айрылған, қанаттар қайрылған Келелі келі deyip сұрамын Шолай да ізлеймін, гәл сені көзлеймін Йол екен көрмеші тұр алмын Жолыбыз айрылған, қанаттар қайрылған Келелі келі deyip сұрамын Шолай да ізлеймін, гәл сені көзлеймін Йол екен көрмеші тұр алмын Біріне де юрамым, мәрін етмем, ерекне яндырып Нешікті түзер біз, бәқітсіз төгіл біз Яшибіз бит әлі сағынып Yolыбыз айрылған, қанаттар қайрылған Келелі
Ашқынма, yanıma шақырма, керек mi yazmıştan uzargan. Elesen ötkele, deşmi de kitkele, Lekin bul yoğalma, yoğalma. Yolumuz ayrılgan, kanatlar kayrılgan, Kileli kile deyip sıramın. Şolay da izleymen, gerisini gözleymen, Yok iken görmüşe tıralmın. Yolumuz ayrılgan, kanatlar kayrılgan, Kileli kile deyip sıramın. Şolay da izleymen, gerisini gözleymen, Yok iken görmüşe tıralmın. Şolay da izleymen, gerisini gözleymen, Yok iken görmüşe tıralmın. Yok iken görmüşe tıralmın. İlsaf Gilmuddinov. Хатын кызның көче матурлыкта, назда, дәрттә. Ышкынлы күз карашында үзеңне ярат. Үзеңне яраттыр. Үзеңне макта. Үзеңне тый. Чөнки син көчле хатын-кыз. Мин көчле хатын-кыз. Сезме мине яраткан? Минме сезне яраткан? Әллә инде шуннан да бер-беребезне караткан калсак? Бер күрүдә сөйдем дисең, фәрештәгә тиңлисең, юлларымда Алла биргән алсу чәчәгем дисең. Бер күрүдә сөйдем дисең, фәрештәгә тиңлисең, юлларымда Алла биргән алсу чәчәгем дисең. Синме мине яраткан, минме сине яраткан, әллә инде икебез дә бер-беребезне караткан. Синме мине яраткан, минме сине яраткан, әллә инде икебез дә бер-беребезне караткан. Әллә инде икебез дә бер-беребезне
матур күлмәкләр кигән. Исемең ничек? Обед. Ничек? Обед. Гафу үтенәм, мин аңламадым, честно. Айбек? Шундай алма беренче тапкыр ишетәм, гафу итегез. Бик матур исемегез. Зур рәхмәт сезгә чәчәгегез өчен, яме? Миннән менә кечкенә генә бүләк. Можно здесь рисовать рәхәтләнеп, только усы не рисуй, яме? Рәхмәт иксер. Рәхмәт бик зур. Инде менә хатын-кызлар турында бүген тема күбрәк барыр. Темам шундый, концертым шундый, ират затларыбызда турында да сөйләшербез. Әмма дә ләкин менә без бит инде хатын-кызлар матур булсын өчен нәрсә генә эшләмибез. Безнең процедуралар дөнья, ул тырнак кирфек санап җибәрсәң, вообще шиге юк диясе калаймы? Ә нәрсә соң ул матурлык? Матурлык ул миңа калса гына түгел, матурлык ул күңел күзгесе, ичке дөнья. Миңа калса ямсыз хатын-кыз гомумән була алмый. Ул менә ничек үзидә әйткәннәр кыз дип, ул уже матур автоматически. Шуңа күрә минем шундый бик матур шигъри юллар да сезнең өчен укып күрсәтәсем килә. Роберт абый Миңнуллин язган шигырь, берничә генә куплетым булса да хатын-кызлар турында сөйләп китим әле. Игътибарыгыз. Сезнең игътибарыгыз өчен. Хатын-кыз ямсыз була алмый. Хатын-кыз матур була. Шуны аңламаган ират, әлбәттә, юләр була. Хатын-кыз ямсыз була алмый. Күрә белергә кирәк. Хатын-кызның күңеленә керә белергә кирәк. Хатын-кыз ямсыз була алмый. Яратсаң ул нурлана. Былай да матур хатын-кыз. Тагы да матурлана. Хатын-кыз ямсыз була алмый. Хатын-кыз матур. Матур. Моннан соң да хатын-кызны иратлар матурлатыр. Шуңа күрә, кадерле ир-затларыбыз, безнең бәхетебез сездән дә тора. Шуны белегез. Бер алкыштап алсагыз була. Рәхмәт. Рәхмәт, дуслар. Инде җырларыма килгәндә, минем репертуарымда күбрәк сагышлы җырлар. Теге сагышлы җырны җырлаган саен, тамашачы нишләптер уйлый, бу үзе турында җырлыйдыр инде дип. Мәсәлән, киләсе җыр анда кемнедер ташлаган. Бүгенге көнгә кадәр барысын да үзем ташлап бардым. Ташлаганнар юк, Алла сакласын. Шуңа күрә җырым белән бәйләргә тырышмыйм тормышымны, әмма дә ләкин сагышлы җырларны җырларга яратам, чөнки алар моңлы. Белмим инде, менә күңелемә якын шундый җырлар үзем дә язам. Киләсе җырымны 5 минут эчендә яздым. Манзума апа Сибгатуллина сүзләрен язып бирде, мин көен иҗат иттем. Һәм мин бу җырны нишләптер бик каты балалар ярата. Белмим, инде сихрлеге бардыр. Сез дә бу җырны инде яратып өлгердегез. Әйдәгез әле бергәләп бер моңланып алыйк әле. Сары роза. Сары роза кызганмыйча тапталган, кименең икән шул кадәрле мәхәббәте тапланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгәнем ташлар булгач, нигә сөю башлаган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгәнем ташлар булгач, нигә сөю башлаган. Сары роза, горур чәчкә, кемнең назлы бүләге, әйтелмичә калган сүзне, әллә сымгы теләге. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгәнем ташлар булгач, нигә сөю
Zatlı şeşek rozana Süyülerini şu şeşekli kazan Siz taşlar garizamı Sarı roza Seni kimler taşlagan Sevgilim taşlar bulgaş Nige süyü başlardan Sarı roza Seni kimler taşlagan Sevgilim taşlar bulgaş Nige süyü başlardan Sevgilim taşlar bulgaş Nige süyü başlangan Ay rahmet isenmisiz. Ey rahmet. Rahmet sizge bek zor. Isenmisiz bek zor. Allah. Aydagiz tezgina. Bir gana sekund tingleyem, пожалуйста. Балаларға отказ беруге ярамай. Рахмет сізге. Бек зор рахмет. Қызлар, болышыңыздар, пожалуйста. Зор рахмет. Да, конечно. Білесіз, менің тұрмышымда шынды мистика. Мені баштап сұрайым әлі. Залда отырушылар арасында бар ма Гүлназ исімлі қызлар? Білем, бір Гүлназ бар уже. Құларыңызны күтәріңіз әлі. Гүлназлар. Қорықмағыз, тимейм, просто сұрайым. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бешеу, алты, жеті. Ага, бір 10-15 точно бар. Не үшін сұрадым? Айтам, по жизни мені мистика, мені Гүлназлар окружает. Қазір санап жіберем, міне самый близкиларым. Біріншіден менің бір туған сіңлімнің есімі Гүлназ. Якын достым, ижад достым Гүлназ Сираева. Білесіз енді деймі? Қойда бізна кетеді шул деп жырлай ол. Аннары стилистім. Мадана жылайым атыр иттіріп кейіндіріші мені шешіндіріші деп айтсын. Гүлназ есімілі. Но мен ашый. Жылай иттіріп, бүгінгі концертның программасының сценаристі режиссері Гүлназ Сафарова. Әйе. Бик көп Гүлназлар, көршім Гүлназ, танышқан сайын Гүлназ, хатта келесі жырымда Гүлназ білән яңғыраяшақ. Бик кенә матур мәгънәле жыр шығарға булдык дуэт буларак. Сүзләрен заказга бирдем, чөнки аны да мине дә бик яраталар, хейтерлар. Аларга без бераз ответка яздырдык. Миңа калса артистларда гына түгел алар һәрбер кешедә бар. Хейтерлар, шуңа күрә бер кемгә дә бер кашында бер нәрсәдә доказывать итмәгез. Ничек бар шулай? Ничек дисәгез дә, хаклы сез дигез дә куйгыз. Җырымда нәкъ шуның турында хаклы сез Казан. Үзем яздым көен. Минем гомер театр түгел ул. Сәхнәдә спектакль уйнамыйм. Берсендә гаҗәпкә калдырып, тәэсир итәргә Омтумыйм һичбер кемгә дә мин, нидер исбатлап күрсәтергә. Бары гади кеше булып кына яшисе килә шушы җирдә. Әйбәт дисәгез дә безне хаклысыз сез. Начар дисәгез дә безне хаклысыз Казан. Әйбәт дисәгез дә хаклы, Начар дисәгез дә хаклы. әүлия сыны җирдә кайсыбыз. Әйбәт дисәгез дә безне хаклысыз сез. Начар дисәгез дә безне хаклысыз. Әйбәт дисәгез дә хаклы, начар дисәгез
Тұрып кетіп ғұрырлығын шында yo'qolmay Harakatsiz turgan kishigina bu turmushda xatolar qilmay Bari kishi bo'lib qola olgan ham ko'zimni bo'la bilganlar baxт tog'larining ushlaridan o'rlar binkligin ko'ralar Aybet deysagizda bizni haqlisiz Noshar deysagizda bizni haqlisiz Aybet deysagizda haqli Noshar deysagizda haqli Evliyasın jirde qo'ysamiz Birga Aybet deysagizda bizni haqlisiz Noshar deysagizda bizni haqlisiz Aybet deysagizda haqli Noshar deysagizda haqli Evliyasın jirde qo'ysamiz Aybet deysagizda haqli Noshar deysagizda haqli Evliyasın jirde qo'ysamiz Evliyasın jirda qo'ysamiz Qozon Gülnaz Asoyeva Bek zo'r salamlar aytirga qo'shdi. Rahmat bek zo'r. Kichkinagina bo'lak mendan. Voy, Lvinочка shug'a. Lvinочка. Ijod do'stim, hozir endi biz onam bilan nishik deb atalamiz sen bilan? Bizneswomanlar bit biz hozir. Rahmat bek zo'r. Elvina, sen rahmat вообще. Shunday motor shashaklaring uchun, o'zing uchun rahmat. Jırlaring uchun zo'r rahmat do'stlar. Kelasi jırni jırlar oldindan kim bugun kim bilan kelgan, kimdir ko'rshisi bilan, do'sti bilan, tug'ani bilan, suygan yori bilan, suygan yarar. В общем, yoq-yog'ingizga qaraysiz-da. Hozir даже yonda o'tirgan kishini bilmasangiz-da quchoqlashamiz-ha. Aydagiz. Piramida quchoqlashamiz, jırlamayman, пока quchoqlashmaysiz. Gülmeysiz, gülesiz. Вот молодцы. Siz kim bilan keldingiz? Esenmisiz? O'zingiz bilanmi? Вы женат? Нет, да? Ладно. Yarar. Классно. Birisi вообще menga qaramay, imishtir telefonga qarab o'tira. Men sizni ko'ram. Siz bundami? Kim yoningizda? O'zingiznikidir bit. Ну, quchoqlag'iz nishlab. Сразу quchoqlarga, особенно iratlарга qarang. Ну-ка, покажите нас. Вот пока aytmaysan, men вот quchoqlamaylar. Все что ли? Bo'ldi da bitdi. Yara, rahmat piramida. Narsa ishni aytam, men сразу sizdan shunday жылы energetika ketdi. Bit endi energiya любви deylar. Сразу shunday жылылык ketdi. Shunday motor ko'rinish shin ma'nosida. Прямо сразу tuyib oldim. Zo'r rahmat sizga. Endi men kelasi jirim bilan sizni hammangizni da quchoqlayman piramida. Quchoqlashamiz ham menga qo'shilib jirlaymiz. O'zimning yozgan jirlarimning birisi. Quchoqladim. Siz hazırmı? Sizga yuragimni bigoz vaqt tali oshiqmen qarashimdan hatta anglashila sizga qozon o'lib g'oshiqmen quchoqladim jibarasim kelmay sizni bir minutga g'inada bori sizning bilaning baxtli men o'zimni tuyam dunyoda quchoqladim jibarasim kelmay sizni bir minutga g'inada bori sizni bilaning baxtli men o'zimni tuyam dunyoda sizning bilan men baxtli qozon qozon
кочагында. Синең рәхәтеңлек, күңел тыныч, берни кирәкми. Җаным ахры, үзеңдә сизмәстән, үзеңнеке иттең йөрәкне кочакладым. Җибәрәсем килми, сине термин укагына да бары синең белән бәхетле. Мин үземне тоямадым яда, кочакладым. Җибәрәсем килми, сине термин укагына да бары синең белән бәхетле. Мин үземне тоямадым яда, бары синең белән бәхетле. Мин үземне тоямадым яда, бары синең белән бәхетле. Мин үземне тоямадым яда. Сезнең белән иң бәхетлебез бүгенге кичәдә. Рәхмәт, Казан. Яшьле гөл матурда. Кочаклашып яшәргә насыйп булсын һәммәгезгә дә. Зур рәхмәт. Кочакладым, җибәрәсем килми. Сезне бер минутка гына да бары сезнең белән иң бәхетле. Мин үземне тоям дөньяда. Илья Шарипов, Ильсам Гильмутдинов, Ләйлә Дәбихуллина. Рәхмәт сезгә. Сөйләшәбезме? Или сөйләшеп тормыйбызмы особо? Тормыйбыз. Исемең ничек? Эмиль. Эмиль. А сезнеке? Амалия. Очень приятно познакомиться, Ильмира. Рәхмәт. Рәхмәт бүләкләрегез өчен, я? Миннән кечкенә генә бүләк. Амалия, повернись туда. Әйдәгез, бер фотога. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Дуслар, инде шушы сәхнәгә чакырасым килә, үземнең командада яшь, талантлы, өметле, шундый энергиялы җырчыны аның киләчәге зур дип беләм. Шуңа күрә сез дә аны хәзер бик нык иттереп каршы алачаксыз. Сәхнәдә Регина Рашитова, каршы алыгыз. Регина, сәхнә синеке. Хәерле кич, Казан! Яратаң бит дигән булып, якынайма җаныма. Хыянәтләр иде миңа, хәсрәт утына салма. Хәсрәт утына салма. Мәхәббәт уен түгел, хисләр белән уйнама. Яратасың икән ярат, тик ятыңарны уйлама. Мәхәббәт уен түгел, хисләр белән уйнама. Яратасың икән ярат, тик ятыңарны уйлама. Көнләшүләргә сылтап, син былай миннән көлмә. Көндә миңа ялган сөйләп, ышанды диеп йөрмә. Ышанды диеп йөрмә. Мәхәббәт уен түгел, хисләр белән уйнама. Яратасың икән ярат, тик ятыңарны уйлама. Мәхәббәт уен түгел, хисләр белән уйнама. Яратасың икән ярат, тик ятыңарны уйлама. Мәхәббәт уен түгел, яратасың икән ярат. Мәхәббәт уен түгел, хисләр белән уйнама. Яратасың икән ярат, тик ятыңарны уйлама. Яратасың икән ярат, тик ятыңарны уйлама. Тик ятыңарны уйлама.
Ай, бик зур рәхмәт. Инде тагын бер кат хәерле кичләр. Мин берничә айга югалып торган идем. Кем белә нигә икән? Әй, бөтенесе дөрес әйтте. Әй, шул кечкенә бәбиебез туды, Мәликә исемле. Рәхмәт бик зур. Инде ризалыгын сорадым да концертларга чыгып киттем. Инде икенче җырга килгәндә, Илсаф әйтә җырлады шул җырыңны ди. Һәм инде сез дә бу җырны беләсездер дип уйлыйм. Ромашкалар дип атала. Әйдәгез бергәләп җырлыйк әлегәме кушылып. Киттек, ромашкалар. Регина Рашитова! Регина Рашитова! Бер туган сеңлем. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, Казан! Мин хатын кыз. Кайчак артык тыйнак булам, кайчак әрсез. Кайчакларда бик тә җаваплы мин, кайчак гамсыз. Мин хатын кыз. Мин яратам җаным, тәнем белән, шашып сөям. Йөрәгемне яраласа саксыз сүзләр, янам, көем. Мин хатын кыз. Кирәк икән булам усал, шикләнмәдә, тешләп үзем. Кайчакларда ушка җыеп сабырлыкны дәшми түзәм. Мин хатын кыз. Тергезүче, җылытучы, яратучы, көчле затмын. Туганыма җир йөзенә шундый булып, чиксез шатмын.
Кадерлі тамашашыларым, Аделя, Альбина, Дилара, менің профессионал бейшілерім. Рахмет, қызлар. Енді фарсаттан файдаланып, өзімнің тұрында да бір аз сөйлеп кетесім келе. Мен өзім ғабғады ғойлада туып өскен бала. Біз ғойлада 5 бір туған бала туып өстік. Мен ортаншысы болам. Апам, абайым, мен інім бар һәм сіңілім. Әти әнелерім ғабғады кішілер. Әти менім шофер ғымыр-ғымырға болды. Хәзір енді лайықлы ялда икісі де. Әнем менім пішікші еді. Менделеевский район Ижменводы яқларынан мен. Біздің яқларда бик кіна матур санаторий орнашқан. Бәлки болғаныңыз да бардыр әлі. Бар ма? Құларыңызны күтәріз. Кім шифалы су Ижменводда болды? Ага, шахты. Вот шушы яқтан, шушы туфрақтан мен, достар, бізде шундай мощный минеральный сулар аға. Шуны ішкен сайын кебіп өтесің. Менің көк. Шулай етір, бала шақ бойы шушы суны ішіп ұстық енді тігі егіріп ерейдік, тамақ кебедір еді. Ижменводағына кіріп шығайдық да, шуны краннан ғана шулай шәпілді едік шуны. Шулай етір, достар, шушы яқтан, шушы туфрақтан мен әйінді кім менің яқларыны көрмеген, менің бар қора әлі көзіме деген клип. Нәк шушы өзімнің яғымда түшірген клип шунан көре аласыз. Әти әнеге келгенде ауылда яшейлер, Аллаға шүкір қазір йұрт түзіп яталар. Әйінді өзіме келгенде бик көп еллар енді мен интервью берем, білесіздер, апам білен абайлар, абайым бір туған, олар енді юқлар. Яшли шушы тұрмыштан кетіп бардылар. Апам 16 ел элек авария харакеті тұрмышын үзді. Бары тек 25 яшиді. Баласы қалды. Племяннигім енді менім қазір Мәскеуде яшейді. 2-ші институтқа кірді, оқырға, молодец. Абыйым 3 ел элек ковид шері алып кетті, достар. 34 яш еді бары тек. Ол вақыт әлі менім айрылу вақытына да туры келді. Бик қаты ауыр кешірдім. Кешірді ғойла білән бір кімге де әйтелер бет врагу не посовету, не пожелаешь деп. Аллам сақласын, достар. Бір күнлік дүния нәтижесі шол. Нәрсе деп айтасым келе? Мен кіші сөзінен қорқып ешәдім. Бик көп ұзақ еллар қорқып ешәдім. Кішіге ярарға тырыштым. Алай ешәрге ярамы екен. Ақыры қайырлы болмасқа мүмкін. Шыңа көре, бүгінгі күнді аңладым. Бүгін ешәрге керек. Нәрсе киесін келе шыны киерге. Шулай кіші сөзіне қарамым. Мені енді хейтит етелер. Нәрсегіне кеп шықпын, шешіне енді бұл деп. Ешлік біргіне, қортайғаш міне. Қортайғаш та киешекмін. Қортайырға насип болсын, шулай бейт. Самое главное, исәнлік болсын. Міне, нәрсе деп, мені бір қарасаң, міне кіші Илсия апа Падырдинова әйтіп кете бейт. Кіші кете бұл дүниядан 3 күн. Onlar ұныталар. Абылай ешерге керек, ашуларын шығарып, бәхітлі еттіріп, рәхат еттіріп ешерге керек. Нәрсе ашысығыз келе, шыны ашарға керек. Шыңа көре кіші сөзі, кіші өтірәділер. Ол сөз бик хақ дұрыс әйтілген. Өлгенлер бет кері қайта алмай. Ол сөзге тек сыңлап, өкінме деп қағына әйтмейлер. Шыңа көре мен шындай позиция, шындай цель білен қайешім. Әйінді нәрсегіні язмасалар да өзім тұрында. Мен өзімні танық еттіп есейтем. Мен танық. А танки грязи не боятся. Менә шулай. Рахмет, достар. Әнеме келгенде, әнем менің хәзіргі вақытта СВО-да. Аллаға шүкір, связьда. Барда яқшы дейпі. Аллаға шүкір. Енді менің кішкіне сіңілге келгенде, кішкіне сіңілім өзімнің 3-ші балам кебек. Өзім өстірдім. Бала шағым гүл братишка білән сестренканы қарап өтті. Енді оқмайтам, үскеш менікілеріні қаратам дегенем. Һәм шулай болды да, достар. Хәзіргі вақытта менің сіңілім, кішкіне сіңілім, ол менің балаларым үшін 2-ші әне. Ол меңа қораштырғаларға бұлышайынды. Ол болмаса білмем нешілер едім. Шамкыр, исен сауғына болсынлар. Міне шындай кішкінегіне өзінің тұрында сөйлеп кеттім. Енді мен мұны қар бір концерт сөйлем, шаңа көресіз, білесіздір де енді. Бәлкі яңа кішілер барды, шаңа ғына сөйледім. Келесі жырға келгенде репертуарымда әткеге бағышлап бір генә жырым бар. Нишләптір біздің әтилерге бағышлап бик сирек языла жырлар. Енді шушы жырымны да бірнешекте концертный программадан алып атмадым. Әйдәгіз әлі, бір маңланып алайық әлі. Әткейлерге бағышлап жырлайық әлі. Өзім яздым шушы жырны, әткейімнің бәлекей қызы мен. Исән соғына бұла көрсіндер, әткейінелеріміз.
ошуым синен якылау эзелеп келгеннерим бар дөньяга шыкса шуым бала шагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды синең янда мин һаман да сабый әтием синең бәләкәй кызың син үзеңә дә сабый күңелле бит чәчләреңә шаннар керсә дә балам диеп татлы күчтән әшең йөртәсеңме һаман күсәдә бала шагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды синең янда мин һаман да сабый әткәем синең бәләкәй кызың Чыннан да, ничә яшькә генә җитмәсәк тә, без әти-әниләребезнең күңелләрендә аларның һәр вакытта бәләкәй балалары булып калабыз. Аз сүзле син, әти, бик карашың җитә, җылы яратуың сөйләргә. Синең балаң зур тормышта хәзер билеге насип ымак сөяргә бала шагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды синең янда мин һаман да сабый әткәем синең бәләкәй кызың бала шагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды синең янда мин һаман да сабый әтием синең бәләкәй кызың әтием синең бәләкәй Негізі рахмет. Мондый мыксын нотада калмыйбыз. Хәзер инде шулай ук үземнең язган җырларымның берсен җырлап китәсем килә. Сөйгән ярларыбызга эй гел матур гына эндәшеп яшәргә насыйп булсын. Мәсәлән, җаным дип оппа. Синең белән күрәр идем җәйләремне, шәйләремне, көзләремне. Сүзләремне, кошларымны, язларымны, назларымны. Көннәремне, төннәремне, уйларымны, хисләремне бары синең белән генә. Карап газиз күзләреңә, синең белән озар идем.
көз япрағын қыштырдатып. Сенің белән теләр идем кеше көзімні йомарга, таңда бергә уянырга, шаярырга, уйланырга, бар серләрне бер сөйләргә, сарылырга, иркәләргә, сөю өстәп изгеләргә, бары синең белән генә. Җаным, сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим, синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим. Җаным, сиңа хисләремне нинди сүз белән әйтим, синнән башка бу дөньяда минем күңелем ятим. Гармунда Ильяс Шарипов. Assa
Ильяс Шарипов. Мені танытқан, мені шушы зор сәхнәгә алып чыккан җырым. Буламысыз сездән башка яшәп кадерле тамашачылар. Игътибар итсәгез, миңа моны бер 17-18 яшьләрдер. Бу җырга 16 ел. Әллә белеп әллә инде телмигенә чәчәк аттың син үрелеп күңелемә. Кызганасың, ләкин җылы сүзләреңне күрешкәндә яшерәсең күзләреңне. Çıktım xıyalımda Yoğalmayışa Ümitimden bir teginde küz qarası Tebek saklayım köngülümde Bulamazsın Birgene pişirlemiz Senden başka yaşa Niye elip niye sıramıysın Seyir bilen Dolu yüreğime büten birev Hazır sıyamazsan Sizden başka yaşa bulamazsın Sizden başka yaşap Niye el niye sıramıysın Seyir bilen Dolu yüreğime büten birev Hazır sıyamazsın Sizden başka yaşap bulamazsın dostlar Nazlar izleyim her sözünden Qarashыңынан Көрген сайын İkimizni birge yetip ferişteler Amin deyip Alasıma bulamazsın Senden başka yaşa Niye elin niye sıramıysın Seyir bilen Dolu yüreğime büten birev Hazır sıyamazsın Başka yaşa bulamazsın Bulamazsın Sizden başka yaşa Niye el niye sıramıysın Seyir bilen Dolu yüreğime büten birev Hazır sıyamazsın Senden başka yaşa bulamazsın Seyir bilen Dolu yüreğime büten birev Hazır sıyamazsın Elbette indi beşirşi kişiге Sizden kaderli tamaşaçılardan başka yaşayıp bulamazsın Mümkün түгел sizden başka Artist kişiге rahmet sizge Ой, сәнмісіз. Аш атырға келесізмі мені? Рәхмәт бик зор. Ой, как раз Ой, рәхмәт. Рәхмәтігізге рәхмәт. Ем, құрмәтігіз үшін рәхмәт. Қая қарарға? Рәхмәт сізге. Қазір бір нәмлікті сіздің білән жырлап кетесің. Едіңіз бір келіп жырлы қали. Жырлайбыз ма? Буламасың Сенден başka yaşa Niye elin niye sıramıysın Seyir bilen Dolu yüreğime Hazır sıyamazsın Sizden başka yaşap bulamazsın Bulamazsın Sizden başka yaşap Niye elin niye sıramıysın Seyir bilen Dolu yüreğime Büten birev hazır sıyamazsın Sizden başka Kazan yaşap bulamazsın
Әй жырлаған болам енді шында, рахмет. Мені бит қаман теге кежеге ұшатып жырлайлар дейді. Мә деп мен айтамын, ладно, зато менің өзімнің тамашашым бар. Ну, шондай тауыжы менді нешетесің. Бір қалырға яратам мен, достар. Бәлеке шақтан ол енді ол менің тігат природа дегендей. Шылай еттіріп, бұл шығышымда менің яңа жырларында жырлысы келе, искілеріні де иске оласы келе. Мәселен, келесі жырным Айнұр Сабирзянов ижат етіп берді, кейін де сөзлерінде. Ол жырны білесіз ме, жырлаған сайын, кажется, как будто мен тегіңе бағыштап жырлайым. Но сіз олай бір де ойлай көрмәгіз, меңа просто жыр ұшады, мен аның күйін ұшатып алғаным, сөзлеріне иқтибар етмегенім. Аннары теге жырны яздырыға келгеш, бірінші куплетін үйрендім, екіншісін қарасам, мен айтам, точно қазір хала ойлайында, опять маңа бағыштап жырлайында. Жоқ, просто ұшады жыр, и просто сізге жырлайсым келе. Яраттым мен сені шын көңілден. Айнұр Сабирзянов күйі хам сөзлері. Бір мұңланып алығалі. Қой шағында терен солы шалып, мен іздеймін сенің көзілеріні. Бір қойшанда ұнытмамын дейдім, сен менікі деген сөзлеріні. Яраттым мен сені шын көңілден, бар ерегім білен яраттым. Сенің үшін болдым о дүнияда, тек сен деп кені жан аттым. Яраттым мен сені шын көңілден, бар ерегім білен яраттым. Сенің үшін болдым о дүнияда, тек сен деп кені жан аттым. Мен ғайыплі болсам кешір мені, бола аламадық еркін біз бірге. Бір-бір бізге берген вәғдәләріні, біз ұшырдық ялғыз көклерге. Яраттым мен сені шын көңілден, бар ерегім білен яраттым. Сенің үшін болдым бұл дүнияда, тек сен деп кені жан аттым. Яраттым мен сені шын көңілден, бар ерегім білен яраттым. Сенің үшін болдым бұл дүнияда, тек сен деп кені жан аттым. Яраттым, яраттым мен сені шын көңілден, бар ерегім білен яраттым. Сенің үшін болдым бұл дүнияда, тек сен деп кені жан аттым. Яраттым, яраттым мен сені шын көңілден, бар ерегім білен яраттым. Сенің үшін болдым бұл дүнияда, тек сен деп кені жан аттым. Яраттым мен сені шын көңілден, бар ерегім білен яраттым. Сенің үшін
жырларны алып атабыз хәзер. Мондыйларны гына җырлыйбыз. Найна. Киттек яшен булып килеп кердем, күргән шәлләни шәләдем. Тәнемдә уйный яшеннәр, яннам киям кишеләрен. Тәнемдә уйный яшеннәр, яннам киям кишеләрен. Бергәләп башкаларны сөйәмәм, мәхәббәт килми теләп. Тәнемдә дә төшемдә дә мин йөрим сезне эзләп. Башкаларны сөйәмәм, мәхәббәт килми теләп. Тәнемдә дә төшемдә дә мин йөрим сезне эзләп. Әллә инде сихрләде, шул үзем сизмәдем. Мышагына алган саен, ташып ага хисләрем. Мышагына алган саен, ташып ага хисләрем. Башкаларны сөйәмәм, мәхәббәт килми теләп. Тәнемдә дә төшемдә дә мин йөрим сезне эзләп. Башкаларны сөйәмәм, мәхәббәт килми теләп. Тәнемдә дә төшемдә дә мин йөрим сезне эзләп. Бер бималыгын казан. Бүләк итеп сезгә бирәм, сөеп тыйма җаным аны. Яшеннәрең яндырмасын, бәгърем бу син ягымлы. Яшеннәрең яндырмасын, бәгърем бу син ягымлы. Бергәләп җырлыйбызмы? Башкаларны сөйәмәм, башкаларны сөйәмәм, мәхәббәт килми теләп. Тәнемдә дә төшемдә дә мин йөрим сезне эзләп. Бергәләп башкаларны сөйәмәм, мәхәббәт килми теләп. Тәнемдә дә төшемдә дә мин йөрим сезне эзләп. Башкаларны сөйәмәм, мәхәббәт килми теләп. Тәнемдә дә төшемдә дә мин йөрим сине Башкаларны сөйәмәм, мәхәббәт килми теләп. Тәнемдә дә төшемдә дә мин йөрим сезне эзләп. Рәхмәт, Казан. Бик зур рәхмәт. 16 яшемә әйләнеп кайтасым килә. 16 яшь бит инде яшьлекнең иң матур, рәхәт чагы. Әле бер нәрсә турында да уйламыйсың. Анда әти-әниләр синең өчен уйлый. Укыйсың да укыйсың, укыйсың да укыйсың. Ә мин, беләсезме, 16 яшьтә уже шундый серьезный җырлар язганмын. Киен дә сүзләрендә мәсәләне тыңлап карагыз әле. Киләсе җырның исеме Гомер инде узып бара. 16 яшьтә. Шуңа карамастан сез бу җырны яраттыгыз. Киде сүзләр дә үзеңнеке. Бу җырга 16 яшь. Бер кеше гомере дисәң дә була. Әйдәгез әле бергәләп җырлыйбыз. Гомер мизгеле генә бит ул, кадерен белми нутаның. Сөйлеп сөеп яшәүләр бәхетенең үзе икән ул. Гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына. Газапларыңны салма сине, җаным сөеп, сагышларда янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Бәхет дигән
кошы болып yüzer idin. Ömür ötüp bара, yürek gel yanma, yürek yalqınına, gazaplarını salma. Seni canım suyup, sağışlarda yanıp kıyım, məhabbetini saklayıp, yalğışlarından ayaqlayıp bir gelip. Ömür ötüp bara, yürek gel yanma, yürek yalqınına, gazaplarını salma. Seni canım suyup, sağışlarda yanıp kıyım, məhabbetini saklayıp, yalğışlarından ayaqlayıp kazan. Na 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 Гомер юлы Қабатланмай узғаны ғүмір қайтмай ол қадірін біліп ешігі достар һәр минутның бірге уақыты. Қазір сіз ғүмір молодцы, сені жаным сүйем, сағышларда янып күйем, мәхәббәтні сақлайық, ялғышлардан ayaqlayıp. Ömür ötüp bара, yürek gel yanma, yürek yalqınına, gazaplarını salma. Seni canım suyup, sağışlarda yanıp kүйем, мәхәббәтні сақлайып, ялғышлардан ayaqlayıp. Hoppa, hoppa. Na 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 na. Рәхмәт Казан. Алланың рәхмәте яусын. Бик зур рәхмәт сезгә. Как приятно, шундай рәхәт. Рәхмәт дуслар. Инде шушы сәхнәгә чакырасым килә үземнең командада булган тагын бер яшь талантлы җырчыны. Үзенчәлекле тембрлы. Инде яшьләр арасында аның инде үзенең тамашачысы бар дип әйтәсем килә. Мин ул егетне Яндекс музыкадан ишетеп беләм, таптым. Ул озак кына берничә үзенең яшь булуга карамастан Нижнекамск химзаводында 5 елдан артык бик авыр эштә эшләгән малай. Мин инде аны аннан алып киттем һәм үземнең хәзер командада йөртәм. Киләчәктә инде әлбәттә шулай үзенең сольный концертлары белән дә сезнең якларга килеп чыгар дип өметләнеп калам. Әлегә каршы алыгыз сәхнәдә Салават Шәрифуллин! Салават Шәрифуллин! Киттем елга буена, мин тынлыкта калырга, сөйләшеп уйларымда, иркәм сине аңларга. Үпкәләвең өчен лабмы, әллә йөрәгенәме, уяна алмый торган, иртәнге төш көнәме. Аңлый мине тал тирәк, иркәм миңа сине кирәк. Үпкәләвең өчен чылап сөйгән йөрәк. Аңлый мине тал тирәк, иркәм миңа сине кирәк. Үпкәләвең өчен чылап сөйгән йөрәк. Аңлый мине тал тирәк, иркәм миңа сине кирәк. Нигә соң сине дәшмисең, әллә мине күрмисең? Үпкәләвең файзурда, горурлык йөри алда. Җилләрдә бит шаярда, тузгы балада тына. Үпкәләвең бары ди, сузылмасын озакка. Аңлый мине
Şenşilep suygan yere Oğlum yine taltira Girgen minga seni kire Yukkala ve gönüp Şenşilep suygan yere Oğlum yine taltira Girgen minga seni kire Yukkala ve gönüp Şenşilep suygan yere Oğlum yine taltira Girgen minga seni kire Yukkala ve gönüp Şenşilep suygan yere Чекай, фраж, Hasan. Şulay gına söyle. Бекзир рахмат. Шундай шатмын. Бүгін міне сіздің қаршығызда шығыш жасауыма. Енді келесі жырға келгенде міне пирамидада отырған барлық гүзел заттарыбызға бағыштаймын. Чөнки жырның исеме де бұл сөздерге бек хас болар. Әйтегез бергелеп, гүзәлләрнең гүзәле. Енді кемнәр белә турып бей аласыз, жырлый аласыз. Енді бей торган вакыт килеп җитте. Әйтегез бергелеп. Güzellerin güzeli, güzeli güzeli Gözlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi yanlarına bulansın Güzelin güzeli, günlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi Min bir göz aksine izledim Minler arasından gözledim Güzelin güzeli Güzele, güzele Sin adinlerine min Görmedim Güzellerin güzeli Güzeli, güzeli Gözlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi yanlarına bulansın Güzelin güzeli Günlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi Piramida Şaşkalardan güzelsin güzelim Seni yarattı bit yüreğim Hazır günelime diksin bir güzelim Bir kapım inim dileğim Güzellerin güzeli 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 Gözlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi yanlarına bulansın Güzelin güzeli Günlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi Rahman Bayanda Eksan bir ucuna familiar sanıp Haber verer Güzellerin güzeli Gözlerin bitiksine Yanlarına bulansın Günlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi yanlarına bulansın Güzelin güzeli Günlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi Güzel Ahmet Güzelin güzeli Güzelin güzeli Güzelin güzeli Salavat Şerifullin. Güzellerinin güzeli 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 Gözlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi yanlarına bulansın Güzelin güzeli Günlerin bitiksine Güzeller, güzellerdi Salavat Şerifullin. Бекзир Ахмат, шын көңілден Бекзир Ахмат Сезнең өчен попури өзімнің яратқан жырларымнан бір жырны жырлап кетесім келе. Кеттік. Сұрадым йымшақ желлерден, қайдасың менің қарым, ізлеймін таба алмай
yazmışның уртак болсын юлы язмышның уртак болсын язмышның Рахмет яусын кызлар. Келесі жырым бик зур шау-шу тудырды. Үзім язмадым, Айдар Тимирбаев киін ижат етті, Лейла Дәулетова сүзләрін язды. Қызлар бик яратты шушы жырны, бик матур клип төшердік. Клипта бір нашар комментарий yok, кстати. Ираттан вообще бір комментарий да yok. Қызлардан ғана. Шулай еттіріп, қазір нәрсеге сейлем, күндерінің бір күн клип түшірдім, ротацияға бердім, шулай тіге көрсетілі, съемырым енді, менем идеям түгіл еді, матур еттіріп сценарийны яздылар, мен просто қатнаштым ғана, шулай еттіріп, күндерінің бір күнін хат келі берешкен Министерство культураға. Эльмира Нағимованың Татар эстрадасынан алып атығыз, біріншіден киіне білмей, жырлай білмей, и так далее, һәм иратларны мысқыл ете тұрған клип түшірген деп. Ниндейдір инкогнито кішіден келген ол, бүтін телевиденияларға келген. Әлбәтте енді, анда енді кері хат язғаннар, у вас, наверное, с юмором не все в порядке, деп проверьтесь, деп. Чөнки мені алып атырға тырышсалар да, халық көңілінен менің жырларымды бір қашында алып ата алмаслар. Шаңа күрә, мені рахатланып шушы жырымны жырлы, мен иратларны мысқыл етесім келмеді. Ол тігіс юморым жыр. Мне кажется, иратлар мені наоборот поддержат. Чөнки менің тамашашым арасында шутлар yok. Шут, егет! Кеттік! Мен қырыштыр деген едім, ол қалай ғана екен. Мен егеттір деген едім, ол малай ғана екен. Шанырлық деген едім, күлірлік кіне екен. Таянырлық деген едім, ерірлік кіне екен. Әмін қияштыр деген едім, сен бір от қына екен. Шын кішідір деген едім, сен бір шут қына екен. Мен бақыттыр деген едім, сен сағаш қына екен. Мен язмыштыр деген едім, сен ялғыш қына екен. Мен қияштыр деген едім, сен бір от қына екен. Шын кішідір деген едім, сен бір шут қына екен. Мен бақыттыр деген едім, сен сағаш қына екен. Мен язмыштыр деген едім, сен ялғыш қана екен. На-на-на, ей шут малай, гудбай давай. На-на-на, ей шут малай. Мен ағаштыр деген едім, ол терек кіне екен. Мен хислідір деген едім, ол тілек кіне екен. Өмірліктір деген едім, сен вақытлы екен. Ушын барлық қиялларыны бір батып шыға екен. Мен қияштыр деген едім, сен бір от қына екен. Шын кішідір деген едім, сен бір шут қына екен. Мен бақыттыр деген едім, сен сағаш қына екен. Мен язмыштыр деген едім, сен ялғыш қына екен. Мен қияштыр деген едім, сен бір от қына екен. Шын кішідір деген едім, сен бір шут қына екен. Мен бақыттыр деген едім, сен сағаш қына екен. Мен язмыштыр деген едім, сен ялғыш қына екен. Мен бақыттыр деген едім, сен сағаш қына екен. Мен язмыштыр деген едім, сен ялғыш қына екен. На-на-на, ей шут малай, шут малай. На-на-на, ей шут малай, шут малай. Шын кішідір деген едім, ол бір шут қына екен. Мен бақыттыр деген едім, сен сағаш қына екен. Мен язмыштыр деген едім, сен ялғыш қына екен.
рахмет. Қарадым, все нормально, шотлар жоқ. Айтып кеттім бит. Исәнмесез. Рахмет сезге. Келесі жырны шулай ук бик яратып башкарасым килә. Мин кеше жырларын жырлаганым юк. На самом деле, мин гел үземнекләрен генә тырышам. Имеется в виду башка жырчының жырларын жырлаганым юк иде. Бер проектка хәтлек. Аннары инде ТНВ каналында карагансыздыр инде музыкаль Сабантуй дип аталамыз. Оныттым инде, гафу итәрләр. Шунда инде бер жырны миңа тәкъдим иттеләр, мин инде бик теләп жырларга булдым. Һәм ул жырны инде минем тамашачым бик сорап алды, зинһар өчен концертта да жырлагыз инде дип. Әйдәгез әле сезгә дә жырлап. Мин Лилия Хамитовадан матуррак жырламасам да, жырлый алмасам да, ну бик тырышырмын. Яме мәхәббәт шушыдыр. Мин сиңа карыйм да, елларына саныйм да, гомернең узганын аңлыймын. Бик яшьлек узмаган, узмаган о заман, диеп мин үземне алдыймын. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырең, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырең, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Без яшьне тоймадык, яратып тоймадык, хисләрне тоймадык безләрдә. Сөюдән исердек, арсында кичердек, без бергә, без бергә, без бергә. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырең, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырең, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Бер яндан бер туңдым, мин сиңа омтылдым, тик сиңа тартылам бүгенде. Нә кояш кебек син, елмаеп көлепсин, балыкыйсың гомерем күгендә. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырең, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырең, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Күңелләр табышты, күңелләр кавышты, күңелләр мәңгегә кушылыр. Син минем кадерлем, мин синең бәгырең, мәхәббәт шушыдыр, шушыдыр. Зур рәхмәт һәммәгезгә дә үзегезнең мәхәббәтегезне табарга насыйп булсын. Кемнең юк.
Шулай итеп, дуслар, миңа соңгы вакытта 2 сорау гына бирәләр. Беренчесе ул: "Сиңа җаным" дип эндәшүче бармы ул дип сорыйлар. Как будто вот җаным диярлек түгел инде, менә. Диярлектер бит инде. Вот. Ник мин нәрсәгә әйтәм? Җаным дип диюче бар миңа, Аллага шөкер. Минем күрше бабай шулай миңа эндәшә, миңа җитә. Һәм инде әлбәттә икенче сорау. Нинди дип уйлыйсыз? Әйдәк сездән сорыйм әле. Ага, ишетәм ужым. Тагын нәрсә дисез? Кычкырыбрак әйтегез инде. Җегетең кем? Әйтмим пока. Әйтәсе килми. Марат Яруллин белән бергәмесез дип сорыйсызмы? Менә гел шул сорау борчый, Илса, кая гына бармыйбыз, бер кемгә дә әйткән юк, Казанга гына әйтәбез инде. Казанга гына әйтәбез, үзебезнекеләр бит. Сез әзерме? Бергә. Шулай гынамыни? Эшлибез да. Бергә эшлибез. Әллә нәрсә уйлай күрмәгез. Хәтта менә тамашачы сорауы буенча икенче дуэт та яздырдык. Көен үзем яздым һәм сезнең өчен җырлап китәсе килә. Үбим әле. Күренмә, күренмә, күренмә. Бүгін дә син шул бір сүзіңне Қабатлыймы дағын бір, яратамын бары бір. Сен менің хәлдә булсаң, түзәр идең мен. Үбим әле, Күренмә, килим әле, күренмә сине генә эзләп йөрим нигә ни өчен. Бер генә син, бір генә сөям сине. күлдермә Нигә шулай газаплыйсың, ай-ай киресин. Аңламыйсың хәлемне, янып йөрүләремне. Күрсәм дә үкенмәс идем, белеп торсаң. Нигә синең күңелдә бары үбешүгедә, әллә инде синең өчен бәхет шул микән? Үбим әле, килим әле, Күренмә сине генә эзләп йөрим нигә ни өчен. Бер генә син, бір генә сөям сине. күлдермә Нигә шулай газаплыйсың, ай-ай киресин. Син вообще кимнең белгәнең? Үбим әле, килим әле, Күренмә сине генә эзләп йөрим нигә ни өчен. Бер генә син, сөям сине. Нигә шулай газаплыйсың, ай-ай киресин. Нигә шулай газаплыйсың, ай-ай киресин. килим әле, Күренмә сине генә эзләп йөрим нигә ни өчен. Бер генә син, бір генә сөям сине. күлдермә Нигә шулай газаплыйсың, ай-ай киресин. Таза. Калды эзе шуңа гына бераз теге. Яры калсын. Калсын Оставь на күңелдә память. безнең
сынғы. Рахмет Бар, сиңа. ялый, Мені бар. шулай. Қалдыр мені сен. Көрдім. Это от Марата дей, көрдің ме? Марата? Айы. Ну, спасибо. Рахмет, Өзінің- рахмет Эльмира Нагимова. Спасибо. Марат Яруллин. Можно, да? Бір келгеш бір икіні жырлайын, пожалуйста. Икені? Бірге сөйлешкені. Бірні, икіні. Ну, ладно, Букет алып разберемся. келмедің, так что икіні. Эльмира Нагимова, қол шабығыз, Рахмет. яма. Азан хайырлы кеш. Кайфанем. Айда кеттік, поехали, давай. О! А что так тихо? Қазан әзір ме? Да! Ирінәріңі бар, әйірәгіміз, ялындырасың, сенсің мендей қыз. Ирінәріңі бар, әйірәгіміз, ялындырасың, сенсің мендей қыз. Қарашың ялқын, хистәріміз салқын, ағым суlarday, hislerimi taşkın. Yatsan da uyulayım, dursan da uyulayım. Kara dinleyecek, şuluydan dönme kazan mimle. İğrenlerine bal, yüreğine bas, yalandırasın. Sensin indi kız, İğrenlerine bal, yüreğine bas, yalandırasın. Sensin indi kız. Может, потанцуем, а? Давай, казак! Есть! Yoluna шығам, шашкалары сузам, сіздің ұраннан күн сайын узам. Аба усал сен, сөйлешәлі деп, шужық әлдерге аптырадым мен. Біргелеп, еріндеріңі бал, әйірегіңі бас, ялындырасың, сенсің мендей қыз. Еріндеріңі бар, әйірегіңі бас, ялындырасың, сенсің мендей қыз. Қазан шындай бір ешітәсі келемізіңізді білсеңіз ейді. Абыға да бір қол шабыңыз, пожалуйста, Ренат Яруллин. Еще! Ирінәріңі бал, әйірегіңі бас, ялындырасың, сенсің мендей қыз. Ирінәріңі бал, әйірегіңі бас, ялындырасың, сенсің мендей қыз. Қазан гүлі! Давай еще, балкон! Супер! Әлі кеш қазаным исәнләрбіз, құрметті тамашашылар. Ну, бір тапқыры қол шапсаңыз, Алла рахметті болыр едім. Міне, сіздің білән буквально ярты ай көрішмәдім, уже сағынғанмын. Не могу. Міне, ұзақ қана түгіл менің өзімнің де концертларым өтті. Эльмира да ол концертларда шығыс жасады, поддержал. Но біз аның білән договорились, все честно. Ол менің 7 концертімда жырлады, мен аның 1 концертімда. Так что расчета есть, значит не надо. Шуңа күрә менә без бүген очраштык. Бик матур кичә Эльмираны зур бәйрәме белән тәбриклисем килә. Эльмира бик талантлы. Ул андый берәү генә безнең эстрадада бик талантлы, бик матур. Без аның белән 3 ел инде бергә эшләп киләбез. Дөрес әйтте, 3 ел мин аны терплю. Характеры минекеннән дә хуже. Ну нишләрсең? Хатын-кыз шундай инде. Эльмирага уңышлар, әйдәгез тагы бер тапкыр шул кичәгә һәм аның иҗатына һәм шушы көчле артисткага кул чабык Эльмира Нагимовага. Теге тагын бер дә җырлыйммы, просто әйтегез и все, мин вакытыгызны калдым. Без сөрин. Давай попробуем бер репетиция, сез да? Әйдә,
Уроки сделали, нет? Бүгінде исерекмин, исерек сені сүйуіме. Шада болмай башауырда ешкеннен. Попробуем бірге жылап, күштігіне. Бүгінде исерек сені сүйуіме. Шада болмай ешкеннен әлі сүйуімнен. Я балдею, споем. Шундай хис екен ол, шәрәптен мәғисіртен. Өзге ақтара көрінмей, шашып қаза бірге балай. Бүгінде исірік мен, исірік сені сүйуіме. Шәда болмай башаларда, ешкеннен әлі сүйуімен. Бүгінде исірік мен, исірік сені сүйуіме. Шәда болмай башаларда, ешкеннен әлі сүйуімен. А чё так тихо? А чё не танцует? Мәңгі айнымас кариза, мәхәббәт ойларына. Менекене исін шулай, жибәрмей күші қаза біргелі. Бүгінде исірік мен, исірік сені сүйуіме. Шәда болмай башаларда, ешкеннен әлі поем громко. Бүгінде исірік сені сүйуіме. Шәда, шәмшірлейсіз. Давай проверим, как танцуешь. Это пирамида казан гуляй. Еще. Эй, да вы на Ну поддержите, я же вам стараюсь. Сиңа булган хисләремне белмим ничек әйтергә. Айлык чакта мин сөйләшмим. Бүгендә настоящая детская песня. Баш, молодецин балам. Бүгендә исерек мин, исерек сені сүйуіме. Шәда болмай башаларда, ешкеннен қазан еще хочу. Бүгендә исерек мин, шәда болмай башаларда, ешкеннен әлі сүйуімен сізді қазан. Әміне шулай. Марат Яруллин! Рахмет, I love you. Марат Яруллин! Эльмира Нагимова. Bir-birimizning yuraklarimizni bari tek muhabbat tutunlarini yondirgan ostimizni qozon.
Ақ үйдем сулары. Біз аны Қазан сулары деп жырлайбыз бергені. Бірге ерген юллары сылынды инде мене. Шул юллардан барып қайтам сізні сағынған күнде. Ақ үйден сулар алдым жайғана. Шул суларының дәмі болмас, сен болмасың янымда. Ақ үйден сулар алдым жайғана. Шул суларының дәмі болмас, сен болмасың янымда. Сулар алдым. Юғалтулар бұ дүнияда болмасын иде берде. Сүйген ярың болса болсын біргіне ғұмырлікке. Ақ үйден сулар алдым жайғана. Шул суларының дәмі болмас, сен болмасың янымда. Қазандардан сулар алдым жайғана. Шул суларының дәмі болмас, сен болмасың янымда. И сообща бергені келе алды. Қоштады жілкеті. Сулар алды. Ақ үйден сулар алды. Қазандардан сулар алдым жайғана. Шол суларының дәмі болмас, сен болмасың янымда. Біргені. Ақ үйден сулар алдым жайғана. Шол суларының дәмі болмас, сен болмасың янымда. Ақ үйден сулар алдым жайғана. Шол суларының дәмі болмас, сен болмасың янымда. Шол суларының дәмі сен болмасың янымда. Сулар Шул суларының дәмі болмас, сен болмасың янымда. Қазандардан сулар алдым жайғана. Шул суларының дәмі болмас, сен болмасың янымда. Yazlar öttü, жылы жәйлер жетті. Сирен шешегі исілерін сибіп жиллер есті. Шешек отып жүрегімді мәхаббәтім келді. Сені гіне яратам деп жаным әйтімді. Тиме жүрегіме, яратамын деп кінәдаш қара көздеріме. Тиме яраларға, жан үшіркі салытын жиллер кетпей қараларға. Тиме жүрегіме, яратамын деп кінәдаш қара көздеріме. Тиме яраларға, жан үшіркі салытын жиллер кетпей қараларға. Тиме Истерелер бар балалар мұңлы кейдеріңіне. Қызықсынып мен көзетім сенің көздеріңіне. Yazlar bilen damlarımda söz
Бер-беребезнең күзләребезгә карыйбыз да һәм Казан безгә кушылып җырлыйбызчы үземнең язган җырларның берсе. Кара әле күземне. Най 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 на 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 на. Най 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 на. Киттек барсан дугачлары таллыкта сайрайлар безгә карап. Барсан дугачлары шикелле бездә җырлыйбыз паралап. Барсан дугачлары шикелле бездә җырлыйбыз паралап. Кара әле күземне, миндә карый күзеңә. Анда сибар икәнен син аңларсың үзеңдә. Кара әле күземне, миндә карый күзеңә. Анда сибар икәнен син аңларсың үзеңдә. Сәңгәр күлдә йөзәләр яратышып, яшь гомерләр үтә китә җырлый хәлле паралашып, яшь гомерләр үтә китә җырлый хәлле паралашып. Кара әле күземне, миндә карый күзеңә, анда сибар икәнен син аңларсың үзеңдә. Кара әле күземне, миндә карый күзеңә, анда сибар икәнен син аңларсың үзеңдә. Dünyalarda jırlap hem yiyip gene Yaşıge dünyalarda sıyıp sıyılıp gene Kara әлі көзімне, minne karım gözüne Anda sivar ikenin sin аңларсың өзіңде Kara әлі көзімне, minne karım gözüne Anda sivar ikenin sin аңларсың өзіңде Kara әлі көзімне Шуның белән безнең концертыбыз ахырына якынлашты. Безнең белән бүгенге көнне үткәргәнегез өчен, кичәне үткәргәнегез өчен Аллаһ Тәгалә сезне шулай ук зурласын, ничек безне зурладыгыз. Татарстанның иң шибәр, иң популяр автор башкаручысы, күп кенә премиялар лауреаты Эльмира Нәгыймова.